Әнкарада 13 сағат. Исәнмесез, мөхтәрәм тыңлаучылар. Бүген 2025 елның 6 июль якшәмбе көне сез турыдан-туры эфирда Төркия Авазы радиосының татар телендәге тапшыруларын тыңлыйсыз. Безнең программа 16 метрлы кыска дулкынның 17615 кГц яшлыгыннан 42 дәрәҗә көнчыгыш юнәлешендәге Түрксат 3А һәм Түрксат 4А иярченнәре белән 3 тапкыр w.trtdinla.com интернет адресы аша һәм кесә телефоннарының TRT Dinle тыңла кушымтасыннан Вот-Ис радио каналыннан тапшырыла. Тапшыруыбызның бүгенге чыгарылышында соңгы хәбәрләрдән соң Төркиянең тышкы сәясәте программасы белән кызыклы темалар язмасын тәкъдим итәрбез. Соңгы хәбәрләр белән башлыйбыз. Төркия илбашы Рәҗәп Тайип Эрдоган шимбә көнне җирле электрлы автомобиль җитештерүче ТОК тарафыннан чыгарылган седан моделен сынап карады. Бу чара Төркиянең дөньякүләм электр транспорт чаралары тармагында роле арта баруын ассызыклады. Чарада шулай ук Төркия палаталар һәм биржалар берлеге башлыгы Рифат Хисарҗыклы, Анадолу төркем идарә шурасы рәисе Тонҗай Өзилхан, Зорлы холдинги идарә шурасы рәисе Әхмәт Назиф Зорлы, Түрксел идарә шурасы башлыгы Шинол Казанҗы һәм Тосялы холдинги идарә шурасы рәисе Фуат Тосялы да катнашты. Үзәк Англиядә урнашкан тикшеренү төркеме автомотив мәгълүматларына караганда, эчке җитештерүнең арта баруы, зарядка шелтәренең киңәюе һәм дәүләт яклавындагы стимул чаралары нәтиҗәсендә Төркия 2024 елда дөньяда электрлы автомобильләр базарында 8нче урынга күтәрелде. 2024 елда Төркиядә 123982 электрлы автомобиль сатылды. Невмотив Төркиянең бу үсешен уңыш тарихы дип бәяләде һәм батарея белән эшли торган электрлы автомобильләрнең базардагы өлешенең 1,8 ай дәвамында 10%тан артуын белдерде. Төркиянең электрлы автомобильләрне тиз үзләштерүе илнең яшел үзгәреш көн тәртибенең мөһим өлеше буларак кабул ителә һәм ТОК Төркиянең автомобиль киләчәген формалаштыруда төп роль уйный. Израиль премьер-министры Беньямин Нетаньяху Хамасның сөйләшүләргә әзер булуы турында белдерүеннән соң якшәмбе көнне Катарга вәкиллек җибәрәчәген белдерде. Әмма Нетаньяху Хамасның АКШ яклавындагы утны туктату проектына кертергә теләгән үзгәрешләрне кабул итеп булмаслык дип бәяләде. Нетаньяхуның дүшәмбе көнне Вашингтонда АКШ башы Дональд Трамп белән очрашуы көтелә. АКШ башы Дональд Трампның элекке берлектәше Илон Маск илдәге бер партия системасы дип аталган структурага каршы чыгып яңа сәяси партия төзүен белдерде. Дөньяда иң бай кеше булган Маск 2024 ел сайлауларында Трампның иң зур сәяси спонсоры иде. Әмма ул гүя дәүләт эшләренең нәтиҗәлелеге бүлеге башлыгы буларак җөмһүриятчеләрнең дәүләт чыгымнарын һәм федераль хезмәткәрләр санын киметү эшчәнлекләрен җитәкләгәннән соң Трамп белән кискен каршылыкка керде. Техасның үзәгендә булган су басу һәлакәтендә үлүчеләр саны 51-гә җиткән. Язмышлары билгеле булмаучылар арасында Кемп Местик җәйге лагерыннан 27 яшь үсмер кыз да бар. Без бу вазгыятьне ике юнәлештә карыйбыз. Беренчесе мәгълүм югалган кешеләр, ягъни 27 кеше. Икенчесе сан әйтә алмыйбыз, чөнки төгәл мәгълүмат юк, диде Кервилл шәһәре вәкаләтлесе Далтон Райс матбугат очрашуында. Техас губернаторы Грег Аббот исә штат күләмендә һәлакәт хәлен киңәйтүен һәм АКШ башы Дональд Трамптан өстәмә федераль ярдәм соравын белдерде. Техасның гадәттән тыш хәлләр белән идарә итү бүлеге башлыгы Ним Кит барлык югалган кешеләр табылганчы эзләү эшләре дәвам итәчәк дип белдерде. Ташкын җомга көнне берничә айлык явым-төшемнең берничә сәгать эчендә яву нәтиҗәсендә башланды һәм Гуадалупе елгасы 45 минут эчендә 8 метрга күтәрелде. Милли метеорология хезмәте яңгырның дәвам итәчәген һәм күп суның елгаларда һәм түбән урыннарда су басуга китерәчәген кисәтте. Техаста яшәүче 61 яшьлек Герардо Мартинес булай ди: су агач башларына кадәр күтәрелде, якынча 10 метрга, машиналар хәтта бөтен йортлар акты. Туфракның көчле явым-төшемне сеңдерә алмавы аркасында барлыкка килгән кинәт ташкыннар яңа нәрсә түгел, ләкин галимнәр кешенең табигатькә йогынтысы аркасында соңгы елларда су басу, кырылык һәм эсселек кебек һава торышы күренешләренең ешрак һәм көчлерәк була башлавын белдерә.
Шимбе көнне Кер Шерифелетте судан зур зыян көргән Кирконти төбәгендәге Кем Мести христиан җәйге лагерыннан 27 баланың һаман да югалган булуын белдерде. Бу лагерда барлыгы 750 кыз бала теркәлгән булган. АКШ матбугаты югалган кызларның 4-сенең һәлак булуын һәм бу мәгълүматны гаиләләреннән алуларын җиткерде. Гуадалупе елгасы буенда урнашкан лагерда одеяллар, урын җир, уенчык аюлар һәм башка әйберләрнең таралып ятуы күренә. Лагерь кабиналарының тәрәзәләре мөгаен су басымы нәтиҗәсендә ватылган. Кервиль шәһәре вәкаләтлесе Далтон Райс коткару төркемнәренең бик авыр шартларда эшләвен белдерде. Без бүген иртәнге 8дә коткару эшләрен башлап җибәрдек, диде ул һәм җирле халыкны бәйсез рәвештә эзләү эшләренә керешмәскә кирәклеген кисәтте. Социаль челтәрләрдә уртаклашылган видеоларда төн буе яуган явым-төшем нәтиҗәсендә килеп чыккан су басуда йортлар һәм агачларның агып китүе күренә. Коткару төркемнәре төбәккә таралганда Кервиль шәһәр хакимияте башлыгы Джо Херинг җәмәгатьчелекне бердәмлеккә чакырды. Матбугатка ясаган белдерүендә тавышы калтыраган Херинг халык бүген авыр көн булачагын белергә тиеш. Бик авыр көн булачак, диде. Мөхтәрәм тыңлаучылар, сез Төркия авазы дулкыннарында соңгы хәбәрләр белән таныштыгыз. Глобаль көч көрәшләре артында әз беленүче, ләкин критик сугыш кыры бар, сирәк очрый торган элементлар. Бу металларны күбебез күрми, фәкать заманча тормыш һәм хәрби көчне билгеләүче технологиялар өчен ваз кичилмәс булып торалар. Смартфоннардан алып F-35 хәрби очкычның консервативлык системаларына кадәр сирәк очрый торган элементлар көч бирә. Ләкин Америка Кушма Штатларының технологик көченә һәм дөньяның иң зур саклану бюджетына карамастан, ил чынлыкта бу минералларның якынча 80%-ында көндәше Кытайга бәйле. Бу икътисади бәйлелек кенә түгел, шул ук вакытта стратегик зәгыйфлек тә. Киләсе елларда милли куркынычсызлык һәм тышкы сәясәткә шәкел бирәчәк. Бу программа TRT Global мәкаләләренә нигезләнеп әзерләнде. Сирәк очрый торган элементлар 17 металлдан торучы төркем, исемнәре неодим, тербий, празеодим һәм итрий һәм башкалар. Булар заманча технологияның мөһим элементлары булып тора. Исемнәрен сирәк ишетсәк тә, дөньяның кабыгында сирәк очрамый алар, ләкин җир астыннан чыгару эше буталчык, чыгымлы һәм тирә-як мөхитка зыян сала. Бу минераллар электрлы транспорт чараларындагы магнитлы моторга көч бирә, ракеталарга юнәлеш күрсәтә һәм медицина җиһазларының төп компоненты булып тора. Бер F-35 хәрби очкычы якынча 420 килограмм сирәк очрый торган элементтан тора. Җил турбиналары тонналарча неодим магниты куллана. Хәтта смартфоннарның экранында итрий һәм тербий бар. Сирәк очрый торган элементлар заманча дөньяның күренми торган, ләкин мөһим умырткасын тәшкил итә. Кытайның бу тармакта хакимият кыруы очраклы түгел. 1980 еллардан башлап Пекин җитәкчелеге сирәк очрый торган минераллар сәнәгате һәм эшләнмәләре аскырмасына зур инвестициялар кертеп стратегик адым ясады. Көнбатыш илләре зур чыгымнары һәм мөхитка зыяны аркасында үз җитештерүләрен киметте. 2000 еллар башында Кытай түбән хезмәт хаклары һәм иркен экология стандартлары ярдәмендә җитештерү үз кыйммәтләрен зур үлчәмдә төшерә алды. АКШ корылмаларын яба башлады һәм Кытай эшкә кереште. Без җитештерербез, диде. Калган илләрдә Кытай җитештерә икән җитәр дип уйлады, ди товар белгече Джейсон Каплан. АКШ җитештерүдән чигенү белән Кытай сирәк очрый торган элементларны чыгару һәм эшкәртү форсатын бәяләде. Бу Пекин җитәкчелеге уңаена булды. Илләр АКШ урынына Кытайга бәйле хәлгә килде. Сирәк очрый торган элементларны эшкәртү токсик түгенте, радиоактив продуктлар һәм авыр металл кирлелекне тудыра. Ишке Монголия кебек төбәкләр бу барыштан җитди рәвештә экологик зыян күрде. Елгалар пычранды, иген басулар харап булды. Гренландиядагы Кавина Филд ятмасы янында яшәүче инуитлар һәм АКШтагы Навахо һәм Апачи халыклары тирә-як мөхитнең бозылуы һәм мәдәни тәэсирләр мәсьәләсендә борчуларын җиткерде.
Бу вазгыятның тәэсирләре киң кырлы. Кытай 2010 елда Япония белән барлыкка килгән дипломатик кризис вакытында сирәк очрый торган элементлар экспортын туктаткач, бу минераллар артында торучы көч турында ачык юллама ясады. Охшаш рәвештә 2025-тә Кытай электрлы транспорт чаралары, җил турбиналары һәм саклану технологияләре өчен әһәмиятле булган неодим һәм диспрозий кебек кайбер сирәк очрый торган элементлар экспортына контроль кертте. Rand Corporation'ның 2024 елга анализына күрә 90 көн генә дәвам итәчәк тәэмин итү чылбырын өзү АКШтагы саклану подрядчикларының 78%-ның җитештерү линияларын ябарга мәҗбүр калуына китерә ала. Бу вазгыять Вашингтон җитәкчелеге һәм берлектәш башкаларда сүрән салдырды. Дональд Трампның 2019 елда Гренландияны сатып алу мәсьәләсендәге бәхәсле тәкъдиме бу бәйләнештә тагын да мәгънәле хәл ала. Гренландияның Кавина Филд кебек җирләрдә зур сирәк очрый торган элемент резервлары бар һәм бу минераллар экологик борчулар аркасында туктатылганчы Кытай инвестицияләрен кире алган иде. Охшаш рәвештә Канаданың да сирәк очрый торган элементлары күп. Кытай Канадалы тау сәнәгате ширкәтләренә керткән инвестицияләр АКШта бу мөһим материалларны Кытайның читтән контроль итә алачагы мәсьәләсендә борчулар тудырды. Шуны ассызыкларга телим, тәэмин итү чылбырының критик һәм беренче этаплары зур үлчәмдә Кытайда булса да, бу өлкә шул ук вакытта халыкара ширкәтләр һәм уенчылар белән тулган. Шул рәвешле илләр ара геосәяси көндәшлек булса да, эш дөньясы күзлегеннән карасак, бу чылбыр Кытай эчендә һәм читендә кытайлы һәм халыкара уенчылар бергә уйнаган интеграль структура. Бу да геосәяси киеренкелекне бәхәсләрне тагын да ныклы нигезгә утырту җәһәтеннән мөһим нюанс. Калкыну һәм чыганак куллану өлкәсендә геосәяси эшче доцент Джули Клингер бу буталчыклыкка игътибарны җәлеп итә. Геосәяси сүзләргә карамастан тәэмин итү чылбырының икенче бүлекләрендә Кытайда бәйле булган халыкара ширкәтләр көчле рәвештә интеграцияләнгән. Бәйлелекне киметү өчен АКШ җирле җитештерүне арттыра. Техастагы Раунд Топ шахтасы кебек проектлар 2027 елга кадәр АКШ таләбенең 20%-ын канәгатьләндерүне максат итеп куя. Шахтада 16 төрле элементтан торучы якынча 130 мең тонналык сирәк очрый торган минерал резервы бар. Ширкәт шулай ук Оклахомада елына 2000 тонна сирәк очрый торган минерал эшкәртә алачак. $100 миллион магнит җитештерү корылмасын төзи. Австралиянең Linas Corporations ширкәте һәм Авропа берлегенең Resilience проекты кебек халыкара партнерлыклар да Кытай читендәге чыганакларны төрләндерүне максат итә. Appleның элекке телефоннарыннан сирәк очрый торган элементларның 98%-ын кире алучы Daisy исемле роботы кебек утилләштерү программалары өмет уята, ләкин һаман да әле кечкенә масштаблы. Янә дә кыенлыклар күп. Rand Corporation'га күрә үз-үзенә җитәрле тәэмин итү чылбырын кору ким дигәндә 10 елны алачак. Сирәк очрый торган элементлар АКШ-Кытай көндәшлегендә яңа фронтка әйләнсә дә, бу хикәя тагын да зур тарихи барышның өлеше булып тора. 20-нче гасырда көрәш нефть өчен иде, 21-нче гасырда исә яртысы үткәргеч, критик минераллар һәм тәэмин итү чылбырлары өчен. Сирәк очрый торган элементлар моннан соң заманча көчнең тавышсыз ягы, яңа салкын сугышның кирәк-яраклары. Хәзер исә түбәндәге сорау туа. АКШ һәм берлектәшләре тирә-як мохитка салынган зыяннар белән очрашырга, миллиардларча долларлык инвестиция кертергә һәм калдырылган структураны дистәләрчә ел буе кабат төзергә әзерме? Альтернатива бармы соң? Хәзерге вакытта монополияны корал буларак куллануны күрсәткән геосәяси көндәшкә дәвам итүче бәйлелек. Бүгенге программабыз азагына якынлашты. Ул ТРТ Global мәкаләләренә нигезләнеп әзерләнде. Төркиянең тышкы сәясәте. Türkiye'nin tышкы саясаты топшу тізбәбізнің бүгінгі жаралышында Elbaşı Erdoğan'ның НАТО саммитындағы чыгышы һәм
Түркияның НАТО визионы көз аллауы темасына тоқталып узарбыз. Халыкара мөнәсәбәтләр белгече, фәннәр докторы Җәмил Дуач Ипәкнең мәсьәлә турындагы аңлатмасын тәкъдим итәбез. Нидерландның Гага шәһәрендә оештырылган НАТО дәүләт һәм хөкүмәт башлыклары саммиты глобаль билгесезлекләр күбәйгән чорда үткәрелде. Илбашы Раджеп Тайип Эрдоган югары дәрәҗәле очрашудан соң ясаган чыгышында Төркиянең НАТОның көн үзәк роленә кагылышлы күзаллавын, визионын билгеләп узды. Эрдоганның сүзләре дөнья көн тәртибен тетрәткән кризисларның мөһим өлешенең Төркиянең якын географиясында яшәндүе чынбарлыгына игътибарны юнәлтте. Хәзерге вакытта халыкара көн тәртибендә өстенлек итүче вакыйгаларның барысы да диярлек Төркиянең якын тирә-ягында яшәнә. Илебезне бөтен шушы кризислардан, кайнар бәрелешләрдән һәм кирәклекләрдән читтә тотарга тырышабыз. Бу басмасау НАТО саммитының глобаль конъюнктурдагы әһәмиятен чагылдырган кебек, Төркиянең геополитик торышының сизгерлеген дә билгеләйде. Әйтик, Гага саммитында берлектәшләр алдыбыздагы 10 ел эчендә саклану чыгымнарын милли тулаем табышның 5%-на җиткерү карарын кабул итеп, иттифакның иминлек өлкәсендәге тәвәккәллеген раслады. Бу тарихи карар арткан кризислар алдында НАТОның коллектив тотышын ныгытуны максат иткән булса, Эрдоган тарафыннан да хәзерге янау шартларында зарурият буларак бәяләнде. Эрдоганның Гага саммитыннан соң ясаган чыгышы һәм региональ кризисларга кагылышлы анык тотышларны һәм дә принциплы позицияны чагылдыручы төп юлламаларны үз эченә алды. Якын көнчыгышта тынычлык чакыруы бу юлламаларның башында торды. Израиль белән Иран арасында яшәгән киеренкелек һәм Газада дәвам итүче трагедия нисбәтеннән Эрдоган төбәктә даими хозурның урнаштырыла алынуы өчен бөтен актерларның берлектәшләр белән бергә булу җаваплылыгын үз өстенә алуының зарурлыгына басма ясады. Төркия дәүләт башлыгы Америка Кушма Штатлары ил башының арадашчылыгы белән тәэмин ителгән вакытлы утны туктатуны канәгатьлек белән каршылауларын белдереп, моның даими тынычлыкка әйләнү өчен тарафларның шартсыз үтәлешен көтүләрен искәртеп узды. Бирәктә якын көнчыгышта тынычлыкны урнаштырылуы өчен һәркемнең үз өлешен кертүе кирәк дигән сүзләре Төркиянең төбәк тынычлыгы өчен коллектив тырышлыкка ясаган көчле чакыруын йомгаклый. Анкара үз бурычын үтәргә дәвам итәчәген игълан итеп, бу мәсьәләдә лидерлык ролен үз өстенә алырга әзер булуын билгеләйде. Чыгышының башка бер юнәлеше глобаль гаделлек һәм вөҗдан чакыруы иде. Эрдоган Израильнең Газада ясаган чолганышы һәм һөҗүмнәре аркасында яшәгән зур гуманитар фаҗиганы халыкара вөҗданга мөрәҗәгать итеп телгә алды. Газада 2 елга якынайган барышта дистәләрчә мең гаепсез тырыш халыкның үлүен, 100 меңнән артык кешенең яралануын һәм шәһәрнең хәрбәләргә әйләнүен хәтерләтүче дәүләт башлыгы вөҗданны бер генә кешедә мондый бәхшилеккә тавышсыз кала алмый. Бәбиләр йоклаган чакта тын торыла, сабыйлар үтерелгән чакта тавышсыз калып булмый. Сүзләре белән халыкара җәмәгатьчелекнең битарафлыгына реакция күрсәтте. Бу искиткеч белдерү Төркиянең Фәлистин тотышын һәм җәберләнүче белән бергә булуын анык рәвештә билгеләйде. Салкын сугыш чорында коллектив саклану иттифакы буларак шәкилләнгән формалашкан НАТО 1990 еллардан бирле Боснияда һәм Косовода тынычлык саклау, Ливиядә хәрби катнашу, Әфганстанда террорчылыкка каршы көрәш кебек төрле миссияләрне үз өстенә алып, хәрби һәм сәяси вазифа мәйданын киңәйтте. Русиянең Крымны аннексияләүе һәм Украинаны басып яулап алуыннан соң яңадан Европада җирләрне саклап калуга юнәлгән иттифак бер вакытта Кытайның күтәрелүе, кибер куркынычсызлык, климат үзгәрешләре кебек яңа
күш күрсәтү тырышуларына каршы да стратегик ахәң эзләнүендә. НАТОның берәүшле киң кырлы тәэсирле булуы аны тарихта тиңсез ваз кечилмәс иминлек курылышы структурасы буларак билгеләде. Моннан тыш, иттифак тарихында һәр вакыт йөк бүлешү, трансатлантик ахәң һәм милли приоритетларның баланслы бәхәсләре булды. АКШ белән Европалы бүлектәшләре арасында саклану чыгымнарының гадел таратылуы, Европаның стратегик үзидарәчелек эзләнүе һәм НАТО эчендә карар кабул итү барышларында төрле караш тотышлары иттифакның табигатында булган бәхәс мәсьәләләре. Бу эчке киеренкелекләргә карамастан, бер генә әгъза илнең дә бүгенгә кадәр НАТОдан чыкмавы һәм иттифакның ахәң сәләте НАТОның нигезендәге чыдамлыгын күрсәтә. Бирәктә йөкне бүлешү темасы НАТО литературасында гел көн тәртибендә булган мәсьәлә. Бу җәһәттән 2025 елгы саммитта кабул ителгән саклану чыгымнарын 5%-ка җиткерү карары Русиянең агрессив тотышы һәм күбәйгән янаулар алдында бирәктә Европалы бүлектәшләрнең тагын да күбрәк җаваплылыкны үз өстенә алачак яңа чорның ишараты булды. Гаагадагы НАТО саммитыннан соң ясалган белдерүләр һәм Илбашы Эрдоган билгеләгән визион Төркиянең милли мәнфәгатьләре белән иттифак теләктәшлеген баланслаучы тотышын чагылдыра. Эрдоган тәкъдим иткән күренештә Төркия мөстәкыйльлек һәм иминлек мәсьәләләрендә ташламассыз тотышын күрсәтсә, бүлектәшлек рухына бәйлелеген тугрылыгында анык өлешләр белән күрсәтүче ил. Террорчылыкка каршы көрәштә иттифакны уртак тотышта торырга өндәүче, якын көнчыгышта тынычлык өчен бөтен дөньяны җаваплылык алырга чакыручы һәм Украина кризисында шешелеш әзерләүче керешүләрне, инициативаларны әйтеп баручы Төркия профиле НАТОның киләчәгендә үзәк актер буларак билгеләнә. Эрдоганның күз алдаучы сүзләре Түрк җәмәгатьчелегенә дә мөһим юллама җиткерә. Төркия глобаль билгесезлек чорында НАТОга бар тик ахәң күрсәтүче әгъзадан тыш мәнфәгатьләрен саклаганда уртак иминлеккә өлеш кертүче лидер ил вазгыятында. Нәтиҗә буларак, глобаль билгесезлектә стратегик таяныч буларак НАТО эчендәге бар булуын дәвам итүче Төркия, Илбашы Эрдоган лидерлыгында һәм региональ тотрыклыкның ачкычы һәм дә иттифакның уртак кыйммәтләренә юнәлеш бирүче ил буларак алгы планга чыга. Бу караш тотышы НАТО киләчәгенең шәкилләнүендә Төркиянең ваз кечилмәс роль уйнаячагын һәм халыкара аренада милли торышы белән ихтирамга лаек вазгыятьтә булачагын күрсәтә. Мөхтәрәм таңшар, халыкара мөнәсәбәтләр белгече, фәннәр докторы Җәмил Дуач Әйбәкнең аңлатмасын тыңладыгыз. Киләсе тапшыруда күрешкәнгә кадәр исән, имин булыгыз. Төркиянең тышкы сәясәте. Мактарам таңшар, Төркия авазы радиосыдагы татар төрендәге тапшылары шушының белән ахырына якынлашты. Безнең программа һәр көн Төркия һәм Казан вакыты белән көндезге сәгать 1-дә 16 метрлы кыска толкынның 17615 килогерц эшлегеннән Төрксат 3А һәм Төрксат 4А ярышны белән 3 тапкыр www.trt.dinna.com интернет адресы аша һәм кесе телефоннарының TRT Dinna тыңна кушымтасыннан Voice of Turkey Вот East радио каналынан тапшыла. Ярты сәгатьлек тапшырыбызның кабатлавын Төркия һәм Казан вакыты белән сәгать кичке 8 артыда 42 дәрәҗә көнчыгыш юнәлешендәге Төрксат 3А һәм Төрксат 4А ярышлары белән 3 тапкыр www.trt.dinna.com интернет сәхифәсе аша
Вот Вес радио каналынан тыңлый аласыз. Әлегә без сезнең белән саубуллашабыз, эфирдә киләсе очрашуга кадәр.